Минем зур кызым менә быел лекте садикка. Безгә декабрьдә 7 тула быел ул садикка. Госсадикка лектек. Ә кичкенә кызым әле продолжает частный садикка йөрергә. Мөхәммәтовларның 2 балалары бар. Берсенә 6 яш ярым, икенчесенә 4 тула. Шушы көнгә кадәр алар балалар бакчасына йөрмәгән. Инде ничә ел һаман чиратлары җитми. Списокта тора, 2 ел элек списокны күргәндә 40-нчы иде. Кичкенә кызым. Ике ел узды. Лисадик на көтәбез, список на күрмейбез. Маңғанчы ике қызымда частныйға ертілер. Ол вақытта 26 мінейді ике балаға частны садикта. Мөхәммәтовлар кібі ғайлелер Царёва комплексында езілеген. Балалар бақшасына бұйыл олынушылар есімлігін түзігеннен сыңда ширатта тағын 1200 бала қолды дейлер. Әлі бұ если ешіндегілеріні сонамыша. Демек, 300 кішілік тағын 4 бақша керек деген сөздеміндағы халық. На самом деле масштаб проблемы детских садов. Хәзер мында 20 мыңнан артық кіші яши. Шул ук вакытта дәүләтнеке булган ике генә балалар бакчасы бар. Аларга 570 бала йөри ала, ә 1180-е чират көтә. Мужа я похоронила год назад. Былтыр иремне җирләдем, 2 яшьлек кызыма бакча хаман юк, ә миңа гаиләне туендырырга, эшкә чыгарга кирәк. Шуңа монда бакча төзүсеннәр иде. Выходить на работу, потому что я одна. Я являюсь студенткой очной формы, у меня специалитет. Мин көндезге бүлектә укучы студент, минем белгечлек буенча читтән торып белем алу мөмкинлеге юк. Туганнарым да еракта яши. Бакчада да урын юк. Дәресләргә бала белән бергә йөрергә туры килмәгәе. Әти-әниләргә балаларын күрше тирә авылдагы бакчаларга йөртергә тәкъдим иткәннәр. Тик аларның иң якын дигәне дә 20 чакрым ераклыкта ди Царёвада яшәүчеләр. Садикка йөреп булмый. Садикта урын юк диделәр. Петрешкә йөрергә диделәр. Анда көн сайын йөртергә тоже мөмкинлек юк. Ирем минем эштә сәгать 9-дан 9-га хәтле. Битрәш районында бүген мәктәпкәчә белем һәм тәрбия бирүче 16 оешма исәпләнә. Аларга 3000-дән бераз генә артыграк бала йөри. Ә гомумән районда мәктәпкәчә яшьтәге балалар саны 7000-дән артык. Димәк, булган бакчалар барлык нарасыйларның яртысын гына сыйдыра дигән сүз. Царёва комплексындағы бірінші йыртны 2015 елда қолаңылышқа тапшырғанар түзіліш ұйышмасы проектта қоралған барлық объектларда сафқа бастырылды дей. Царёва Вилдж комплексында 13 мін кіші яши нормативлар бойынша қоралған барлық объектларда түзілді. 3 балалар бақшасы, 2-сі 160 орынлы, 1-сі 220 орынлы. 1224 орынлы мәктеп, фельдшерлыққа кушырлық пункты, табип офисы, янғын сөндіру бөлігі бар. Проект бойынша планлаштырған барлық инфраструктура объектлары өз вақытында тапшырылды. Барысы да эшли. Түзіліш нормативларының үтелуін район башқарма комитетінде да расладылар. Ондай түлерінше мектеп һәм бақшаларының сыйдырышлылығы план проектына туры килә. Есть плотность определенная на гектар. Халык тыгызлыгы нормативы бар, ягъни 1 гектар мәйданда яшәүчеләрнең саны билгеле бер күләмнән артмаска тиеш. Шуннан чыгып, балалар саны исәпләнә, ә аңа карап балалар бакчасында ничә урын булырга тиешлеге. Совместно с Сунистроем отрабатываем программу комплекс развития сельских территорий. Тик төзелеш тармагы профессоры һәр вакытта да нормативларга карап кына эш итеп булмаганын аңлатты. Примерно на 1000 жителей. Да? Норматив буенча балалар бакчаларындагы урыннар 1000 кешегә 90 дип исәпләнергә тиеш. Әмма искәрмәләр дә бар. Әйтик, бистә яңа икән, димәк, анда яш гаиләләр күченәчәк. Аларның балалары нормативта каралганнан күбрәк булырга мөмкин. Если поселок новый, то в основном туда заселяются молодые семьи. Значит, у них количество детей будет больше. Белгечләр әйтүенчә, бу очракта инфраструктура мәсьәләсен район хакимияте хәл итәргә тиеш. Анда кыенлыктан чыгуның төрле юлларын эзлиләр. Детский сад Ивушка, проектный мощь 160. Царёвадагы Ивушка балалар бакчасында 160 урын бар иде. Район бюджеты хисабына аларны 80-гә арттырдык. Ростокта 220 урын иде, анда да өстәмә 110-ны булдырдык. Царёвада шул рәвешле 190 балага урыннар барлыкка килде. Ел саен Мәгариф министрлыгына безнең балалар бакчаларына чиратлар арта, яңаларын төзергә кирәк дип хатлар язабыз. Борчу тудыра торган бердәнбер район Петрәч. Монда балалар күп булган 2 торак пункт бар. Берсе Күйек бистәсе, икенчесе Царёва. Аларда яңа йортлар күп төзелә, яшь гаиләләр күпләп күченеп килә. Шунлыктан икесендә дә бакчаларда урын җитми. Большое количество детского населения. Район хакимиятендә алдагы елларда Званка һәм Кащакова авылларында балалар бакчалары төзелергә тиеш диләр. Царёвада урын җитмәгәннәр ул кызларын аларга йөртә алыр иде дигән өмет бар. Проблеманы тулысынча хәл итәр өчен Петрә җитәкчелеге Төзелеш министрлыгына тиешле документларны тапшырган. Махсус программаларга керү өчен аларның каралып раслануын көтәләр. Быйыл Татарстанда демография ил күләм проекты һәм Татарстан бюджеты хисабына 4 балалар бакчасы төзелгән. Сентябрьдә ачылачак 11 яңа мәктәпнең эшесендә Мамадыш, Биектау һәм Әлки районнарындагы белем бирү оешмаларында шулай ук балалар бакчасы булачак.
Петрович районынан Рания Абдрахманова, Гадель Миндубаев, Яңа Ғасыр каналы.